Assalamu alaikum wa rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu wa taolo Qur'oni Karim oyatlarining birisida bizga murojaat etib, shunday so'zlar aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Innad dina indallohil islam. Sadaqallohul azim. Alloh subhanahu wa taolo qarshында qabul etilayotgan din baratik islom dini. Islom dini. Islom dini turында сөз көтергәндә без әлбәттә иң беренче булып ислам диненең 5 баганасын искә төшерәбез. Ул да булса шәһадәт, Аллаһ Тәгаләгә иман китерү, аның пәйгамбәренә, расулына иман китерү. Икенчесе ул да булса намаз, закат, хаҗ, ураза кебек гамәл гыйбадәтләрне искә төшерәбез. Чөнки нәкъ менә шушы гамәл гыйбадәтләр аша без Аллаһ Тәгаләнең кулы була алабыз. Шушы гамәл гыйбадәтләребез аша Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә кулчылык күрсәтә алабыз. Ләкин аннан тыш ислам дигән сүзгә игътибар итсәк, аның тамырдаш сүзләренә игътибар итсәк, без ике төшенчәне үзебез өчен билгеләп куя алабыз. Беренчесе ул да булса сәлам, ягъни сәламәтлек. Ике дөнья сәламәтлегенә ирешү нәкъ менә ислам динендә күренеп тора. Беренчесе ул да булса Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсынып, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп, Раббыбыз тыйганнардан тыелып тормыш алып барганда, без бу дөньядагы тормышыбызда сау-сәламәт булабыз. Һәм икенчесе һәм иң мөһиме ул да булса мәңгелек тормышыбызда, бакыйлыкта Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешү нәкъ менә шушы ислам дине белән генә була. Шушы төшенчә сәламәтлек мәсьәләсен аңлата. Икенчесе ул да булса тәслимият, ягъни Аллаһ Тәгаләнең диненә тапшырылу, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәү, шуның белән тормыш алып барырга тырышу. Аллаһ Субханаһу Тәгалә тыйган төшенчәләрдән ерак булу, алардан саклану, шуның бәрабәрендә Аллаһ Тәгаләгә буйсыну, тапшырылу, ягъни тәслимият. Нәкъ менә шуның белән дин исламның нигезләре дә аңлатыла. Инде шул ук вакытта Аллаһ Субханаһу Тәгалә тагын бер аят кәримәдә безгә шундый сүзләрен җиткерә. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Я айюхаллазина аману атигуллаха ва атигар расула ва улил амри минкум. Иля аяти ахири. Аллаһ Субханаһу Тәгалә бу аят кәримәдә мөмин мөселманнарга мөрәҗәгать итә. Я айюхаллазина аману. Әй иман китергән бәндәләр, әй мөмин мөселманнар, бу сүзләрем сезгә дип әйтә Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Миңа итагатьле булыгыз ди. Атигуллаха. Аллаһ Тәгаләгә итагатьле булыгыз. Аллаһ Тәгалә кушканны эшләгез. Аллаһ Тәгалә кушкан изгелекләрегезне тормышыгызда булдырыгыз. Шуның белән тормышыгызны нурландырыгыз дип әйтә Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Аллаһ Субханаһу Тәгалә тыйган әйберләрдән ерак булыгыз. Аларга якыная күрмәегез дип әйтә Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Харам төшенчәләренә, макрух төшенчәләреннән ерак булыгыз. Үзегезне гөнаһка батырмагыз. Миңа итагатьле булыгыз дип әйтә Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Дәвам итеп, Раббыбыз шушы сүзләрне әйтә. Ва атигар расула. Ягъни минем әмерләремә буйсынуны күркәм рәвештә, матур рәвештә ясарга теләсәгез, булдырырга теләсәгез, тормышыгызны шуның бәрабәрендә нурландырырга теләсәгез, ул вакытта Пәйгамбәр Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иярегез дип әйтә Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Чөнки икенче тагын бер аят кәримәдә Раббыбыз бу мәсьәләне аңлатып, тагын шундый да сүзләр әйтә. Май ютигир расул фақад атагаллаһ. Кемдә кем минем пәйгамбәремә, кемдә кем минем расулыма Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иярде исә, ягъни бездән, өммәти Мөхәммәдтән, ул кеше Аллаһ Тәгаләгә ияргән, Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә итагатьле булган, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен тоткан кеше булып саналыр дип әйтә. Ягъни пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм күрсәткән хәерле үрнәк аша гына без Аллаһ Тәгаләнең куллары була алабыз. Һәм шуны безгә Аллаһ Субханаһу Тәгалә аңлата. Һәм дәвам итеп тагын бер мәсьәләне аңлатып, Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә: "Ва улил амри минкум" ди. Ягъни өстегездә торган әмирләргә дә буйсыныгыз. Сезнең өстегездә торган җитәкчеләргә буйсыныгыз. Эшегездә булган җитәкчеме, дәүләт җитәкчесеме, укытучы, остазмы, аларга буйсыныгыз дип әйтә Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Чөнки аларны билгеләп куючы мин, аларны сездән өстен кылучы мин дип әйтә Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Иллә мәгәр Аллаһ Тәгаләгә каршы чыгарга кушмасалар. Башкасында безнең килешү, иң беренче гәһдебез, иң беренче килешүбез Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә иман китергән вакытта ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан габдуху ва расулуһ дип әйтеп, бер килешүгә имза куйган дәрәҗәдә булабыз. Аллаһ Тәгаләгә шәһадәт китерәбез. Аллаһ Тәгаләгә буйсынырга, аның илчесе, аның сөйекле пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ияргә дәрәҗәдә бирәбез. Вәгъдә бирәбез. Үзегезнең өстегездәге булган әмирләргә дә итагатьле булыгыз дип әйтә Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Чөнки дәүләт мәсьәләсендә булсын, эшебездә булсын, килешү.
килешү. Иң әуәле бу килешүне күрүче, бу килешүгә шаһид булучы Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Шуңа күрә дә эшебездә булсын, җәмгыятьтә булсын, кешеләр арасында булсын, гаиләбездә булсын, үзебезнең өстебездәге вазифаларыбызны, үзебезнең өстебездәге җаваплылыкны истә тотып, тормыш алып бару кирәк. Мөэмин мөселманга бу хас сыйфатларның берсе. Шуңа күрә дә үзебезнең өстебездәге җаваплылыкны истә тотып тормыш алып бару кирәк. Югыйсә, киресенчә булса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне кисәтә, бу бер олы гөнаһ булырга мөмкин ди. Адәм баласына үзенең вазифаларын үтәмичә, үзенең вазифаларына җиңелчә карап, үзенең вазифаларын үтәмәс өчен талашып йөрү гөнаһ кылуга җитә ди. Ягъни гөнаһ кылырга бик күп кирәк түгел. Үзеңнең өстеңдәге вазифаңны үтәмәсәң, шуңа каршы чыксаң, талашып йөрсәң, син гөнаһ кылган дәрәҗәдә булырсың дип әйтә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шул ук мәсьәләне Аллаһ Субханаһу ва Тааля аңлата. Аллаһ Субханаһу ва Тааля фитнә дип әйтә. Һәм фитнәнең нинди дәрәҗәдә булуын Раббыбыз бер Коръәни Кәрим аяты аша аңлата. Әл-фитнәту әшәдду минәл катли дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Ягъни фитнә шундый дәрәҗәдәге бер гөнаһ ки, фитнә олы гөнаһларның берсе һәм бу фитнә дигән төшенчә кеше үтерүдән дә яманрак, кеше үтерүдән дә начаррак булган дәрәҗәдәге бер гөнаһ дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Шуңа күрә дә фитнәләрдән ярак булырга тырышыйк. Җәмгыятьтә булсын, гаиләбездә булсын, кайсы гына урында булсак та, фитнә дигән төшенчәләрдән ярак торыйк. Итәгатьле булып, тормыш алып барырга тырышыйк. Аллаһ Субханаһу ва Тааляга, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга, үзебезнең өстебездәге әмирләргә, әти-әниләребезгә карата итәгатьле булып, тормыш алып барыйк. Шуның бәрабәрендә Аллаһ Тааляның ризалыгына, Раббыбызның рәхмәтенә ирешә алабыз. Шуның бәрабәрендә хакыйкый рәвештә мөэмин мөселман була алабыз. Һәм бу мәсьәләне дә истә тотып, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям да еш кына дуга кыла торган була. Я Раббым, өммәтемнән фитнәләрне ярак куй. Өммәтемә фитнәләрне китермә дип дуга кылган. Чөнки белгән, сизгән киләчәктә фитнәләр булуын, киләчәктә төрле булганчыклар булуын Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям белгән һәм шушы фитнәләрдән ярак булырга кушкан. Шушы фитнәләрне читкә алып куеп, хакыйкый рәвештә мөэмин мөселман булып, Аллаһ Тааляга буйсынып, тормыш алып барырга киңәш иткән. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәммәбезгә дә бу эшләребездә ярдәм итсен. Фитнәләрдән ярак булып, Аллаһ Тааляга итәгатьле, Аллаһ Тааляның хакыйкый куллары булып, тормыш алып барырга һәммәбезгә дә насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.